Соңгы вакытта ОРВИ һәм грипп белән авыртучылар саны бермә-бер артты. Бу авыру бигрәк тә сабыйлар һәм өлкән яшьтәгеләр өчен куркыныч тудыра. Ата-аналар авыруның беренче билгеләрен күргәч, еш кына югалып калалар. Балага ничек ярдәм итәргә икәнен белмиләр. Бу авыру иммунитеты көчсезләнгән һәм кешеләр күп җыелган урыннарда еш булган балаларда күзәтелә. Мәсәлән, балалар бакчалары, мәктәпләр. Декабрь аенда бу авыруларның көчәюе күзәтелде. Шуңа күрә Кукмараның балалар бакчаларында профилактик чаралар көн саен үткәрелеп тора. Если пришел ребенок больной. Әгәр дә баланың температурасы күтәрелсә, без шәфкать туташын чакырабыз һәм баланың әти-әнисенә шалтыратабыз. Шунда ук балаларны физкультура залына күчерәбез һәм дезинфекция чараларын үткәрәбез. Башка авырулардан аермалы буларак грипп кисәк һәм көтелмәгәндә башлана. Авыру юктырган кеше үзенә кайчан начар була башлаганын төгәл әйтә ала. Инфекциянең төрен билгеләр өчен борын куышлыгыннан мазок алына һәм тикшерү өчен лабораториягә җибәрелә. ОРВИ у нас начинается с катаракты. ОРВИ салмак кына тән температурасы күтәрелү, хәлсезләнү белән башланып китә. Ә грипп вакытында температура кисәк 39-40 градуска күтәрелә. Соңыннан борын тыгылу, йөткерү килеп кушыла. Грипптан соң гомуми катланулар, бронхит, пневмония барлыкка килергә мөмкин. Авыру кешегә медикаментлар белән дәвалауны бары тик табиблар гына билгели. Табиб кушуыннан башка үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнергә ярамый. Если температура долго сохраняется. Әгәр дә температура озак вакыт төшмәсә, каты йөткерү барлыкка килсә, без авыручыга кан анализы нәтиҗәсенә карап антибиотиклар язып бирәбез. Эпидемия сезонын каршыларга кеше һәр вакыт әзер буларга, профилактик чараларны һәр даим үтәргә киңәш итәбез. Бигрәк тә балаларны саклау, табиб кушкан таләпләрне төгәл һәм вакытында үтәргә өйрәтү мөһим. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.